Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Эльмира Шарифуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада Татарстанда эшлекле сәфәр белән табигатьтән файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт җитәкчесе Светлана Родионова булды. Район басуларында урып җыю эшләре гөрләп бара. Азнакай районында безнең ишек алды республика күләм программаны тормышка ашыру буенча зур эш алып барыла. Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында тулырак мәгълүмат биреп үтәбез. Татарстанда эшлекле сәфәр белән табигатьтән файдалану өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт җитәкчесе Светлана Родионова булды. Ул Түбән Кама һәм республиканың көньяк-көнчыгыш районнарында экологик юнәлештәге эш барышы белән танышты. Светлана Родионова Азнакай районында да булып, Актүбә от спорт мәктәбе, Союз Агро җәмгыятенең пролезны тиз әзерләү мини заводы белән танышты. Аннан соң Татнефть компаниясының генераль директоры Наил Маганов белән берлектә алар Мәлбәгыш гомумбелем бирү мәктәбенең уникаль саналган заманча биологик лабораториясенә юл алды. Әлеге лаборатория клонлаштырылган үсемлекләрне үрчетү белән шөгыльләнә. Шунысын искәртеп үтәргә кирәк, Татнефть гамәви җәмгыятенең Азнакай районына ярдәме бик зур. Заманча биологик классны да нефтьчеләребез бүләк итте. Әлеге кабинет фәнни тикшеренү лабораториясын хәтерләтә. Биредә укучылар бик теләп шөгыльләнәләр, төрле тәҗрибәләр үткәрәләр. Биологик класста шөгыльләнү өчен парагенератор, стерилизатор, дистиллятор, стеллаж кебек җайланмалар да бар. Укучылар кунакларга үз проектларын тәкъдим иттеләр. Сугыш балаларына канафир чәчәкләре дигән яңа проект өстендә эшлибез, диде биология укытучысы Зинаида Самигуллина. Җиңү көненә авылыбыздагы сугыш чоры балаларына биолабораторияда үстерелгән чәчәкләр бүләк итәргә телибез, дип ассызыклады ул. Татнефть җәмгыяте генераль директоры Наил Маганов биредә үстергән агач үсентеләрен яшелләндерү программасын тормышка ашыру максаты белән сатып алырга әзер икәнен әйтте. Светлана Родионова биологик классының эшчәнлегенә югары бәя бирде. Мондый лабораторияләрнең экологияны яхшыртуда әһәмиятле булуын билгеләп узды. Укучыларны экологик бәйгеләрдә катнашырга чакырды. Мондый биокласслар Актүбәнең 2нче һәм җиңү бистәсе мәктәпләрендә дә эшләп килә. Республика күләмендә исәпләгәндә аларның саны 7-гә җитә. Район басуларында урып җыю эшләре гөрләп бара. Ел коры килүгә карамастан гектарыннан 28 центнер уңыш алына. Кыр эшләренең барышы хакында Марс хуҗалыгында уздырылган семинар киңәшмәдән тулырак мәгълүмат җиткерәбез. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә. Азнакай районында уңган булган игенчеләр инде 500 гектардан артык җирне суктылар. Агрофирма Азнакай хуҗалыгы бүгенге көндә иң алдынгы урында бара. Бүген алар будай сугуга кереште. Шулай ук Марс, Таллы бүләк, Хәмит Мөстәкыймов, Ландыш Закирова, Тукай хуҗалыкларында арыш, борчак, арпа сугу бара. Район җитәкчелеге, ветераннар советы хуҗалык җитәкчеләре һәм механизаторлар катнашында уздырылган киңәшмәдә бүгенге көндә басу кырларда эш барышына нәтиҗә ясап, алдагы көннәргә максатлар билгеләнде. Бүгенге көндә бүтән комбайннарыбыз да әзер. Шулай ук инде ГСМнар кайткан, техника бар. Комбайнерлар белән дә без хуҗа оешмалар белән эшне алып барабыз, ярдәм итәргә тырышабыз. Үзебезнең нефтяникларыбыз ярдәм итә, нефтьчеләребез ярдәм итә, калган оешмалар ярдәм итә. Шуңа күрә безгә бүтән көчне шушы уборкага бирергә кирәк, бүтән көчне куярга тиеш һәм шушы бүтән булган ипиләребезне бик кыска срокларда җыеп алырга кирәк. Урып җыю эшләрен оештыру буенча районда штаб төзелгән. Алар һәр көн басуларга чыгып, эш барышын күзәтергә, бу юнәлештәге мәсьәләләрне хәл итәргә тиеш. Авыл халкын терлек азыгы белән тәэмин итү мәсьәләсе дә каралды. Исемлекләр төзеп, эшне оештыру авыл җирлеге башлыкларына йөкләтелде. Районыбыз игенчеләре тарафыннан быел барлыгы 51 мең гектарда урып җыю эшләре башкарылачак. Табигать тарафыннан сыналган чорда игеннең бөртеген дә әрәм итмичә ындыр табакларына кайтарып җиткерү төп бурыч булып тора. Икмәкне чистартып амбарларга урнаштыруда бюджет оешмалары, укучылар ярдәмгә килер дип фикер йөртелде киңәшмәдә. Электән килгән матур гадәт буенча Азнакайда алтын улауны элеваторга озату бәйрәме булып узды. Икмәк кадерен белгән игенче язмышына битараф булмаган һәркем әлеге бәйрәмгә җыйналды. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Азнакай районы игенчеләре республикада беренчеләрдән булып уракка төште. Һәм инде тәүге лауны Ютазы элеваторына озатуда 8 хуҗалык катнаша. Игенченең хезмәтен олылап 2021 елның уңышын озату бәйрәмендә район җитәкчелеге, хуҗалык җитәкчеләре, район халкы, ветераннар җыйналды.
Тантананы ачып, район башлыгы Марсель Шайдуллин игенчеләргә көнне төнгә ялгап башкарган хезмәтләре өчен зур рәхмәтен белдерде. Беренче олауны алып китүче машина йөртүчеләргә бүләкләр тапшырды. Тырыш хезмәт нәтиҗәсендә үстерелгән ипиләребез аларны җыеп алырга Алла бирсә, һәм инде шундый матур традиция буенча үзебезнең ветераннарыбыз белән, җитәкчеләр белән, бөтен Азнакай халкы белән беренче ипиебезне хөкүмәткә җибәрдек. Исән сау гына барып җитсеннәр, ипиләребезне тапшырсыннар. Ипидән дә олырак, зуррак әйбер юк безнең өчен. Ипи барыбыз өчен дә бик зур, бик бийек әйберебез. Шулай ук котлау сүзе белән авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов чыгыш ясады. Ел коры килә, шуңа да карамастан булган икмәкне бөртегендә әрәм итмичә вакытында җыеп алу безнең бурыч дип белдерде ул. Игенчелеккә дан җырлый торган чарада катнашучыларга күчтәнәчкә икмәк таратылды. Дөнья күргән, гомер иткән апалар икмәккә булган хөрмәтләрен зур дулкынлану белән белдерделәр. Менә хәзерге дәврдә шушы рәхәт дөнья, тыныч икмәкләр бар менә быел да булдалы Аллага шөкер. Тамаклар икмәкләрне тынычлык белән, матурлык белән, ширсез, афатсыз гына үткәреп җибәрсәк ярар, тәмләнеп ашасак ярар, яме, рәхмәт сезгә. Икмәктән дә олы булып булмый. Район басуларында сугылган беренче ашлык элеваторга юл алды. Хәерле сәгатьтә. Азнакай районында безнең ишек алды республика күләм программаны тормышка ашыру буенча зур эш алып барыла. Әлеге программаның үтәлешен тикшерү максатыннан район башлыгы Марсель Шайдуллин җитәкчеләр, төзекләндерү эшләре буенча белгечләр катнашында киңәшмә уздырды. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Безнең ишек алды республика программасы буенча 2021 елда Азнакай районында 21 ишек алды төзекләндерелә. Шуларның 5-се Актүбә бистәсендә, 5-се авылларда, 11-е Азнакай шәһәрендә. Программаның максаты күп фатирлы йортларда яшәүчеләр өчен уңай шартлар тудыру. Район буенча алганда эш инде 30%-ка башкарылган. Ишек алларын төзекләндерү 15 сентябрьгә төгәлләнергә тиеш дип белдерде район җитәкчесе Марсель Шайдуллин. Барысы да халык өчен эшләнә дип искәртте ул. Бүгенге көндә инде менә 10 ишек алдында эшләр тамамланды. Бу инде юл эшләре, тротуарлар, стоянкалар, парковкаларны эшләп бетердек. Әле менә шулай ук инде освещение буенча эшләп бетерәсе бар. Әле МАФ, игровой площадкалар, балалар өчен спорт майданчыклары алып кайтып урнаштырырга тиеш. Шуңа күрә инде бик зур рәхмәт президентыбызга, бик зур рәхмәт үзебезнең подрядчикларыбызга. Вакытында тырышып эшлиләр. Безнең ишек алды президент программасы 32 муниципаль районда башкарыла. Президент ярдәме белән, Татнефть гаммави җәмгыяте ярдәме белән район җирлегендә ишек аллары үсә, ныгый, заманча төс ала. Ә матурлыкны саклап тоту кешенең үзеннән тора. Азнакай районы сырхауханәсенең баш табибы Илдар Шихапов сүзләренә караганда, узган атнада 12 бала дөньяга килә. Шуларның 7-се кыз, 5-се малай. Йөклелек буенча 252 хатын-кыз исәптә тора. Бүгенге көндә стационарда 164 кеше дәва ала. Реанимациядә 7 кеше ята. Кызыл зонада 5 пациент дәвалана. 4 инфаркт очрагы күзәтелә. Вирус белән авырулар саны 107. Инфекция белән авыручыларның саны һаманда арта дип белдерде баш табиб. Шушы көннәрдә Азнакай район сырхауханәсе каршында күчмә киңәшмә булып узды. Анда Айдар Шәмсетдинов, Азнакай район сырхауханәсе баш табибы Илдар Шихапов, оешма җитәкчеләре, төзекләндерү эшләре буенча белгечләр катнашты. Сырхауханәдә ремонт эшләре инде төгәлләнде, ләкин ишек алдына бүгенге көндә төзекләндерү таләп ителә. Бу изге урын, монда безнең туганнарыбыз, якыннарыбыз дәва ала. Сырхауханәнең әйләнә тирәсен төзекләндерү безнең бурыч дип белдерде Айдар Шәмсетдинов. Азнакай җирлегендә сабан туйлары дәвам итә. Шундый бәйрәмнәрнең берсе ятим балалар өчен оештырылды. Әлеге бәйрәм хакында алда тулырак мәгълүмат җиткерәбез. Шәһәрнең Ишкәев ял паркында оештырылган кече сабантуй Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин тәкъдиме белән узды. Мондый чара районда инде 9-нчы ел рәттән үткәрелә. Кеше язмышына карата битараф калмаган олы җанлы кешеләр күп Азнакайда. Иганәчеләрнең саны елдан-ел арту бик сөенечле күренеш, диде социаль мәсьәләләр буенча район башлыгы урынбасары Дамир Гыйләҗев. Мине шатландыра бүгенге көндә ятимлек безнең районыбызда кими дип әйтәсем килә. Без инде күбрәк нык басым ясыйбыз бүгенге көндә гаиләләрнең аерылышмавына. Бүгенге көндә Марсель Фарш үзе чакырып сөйләшә. Biz үзебезнең комиссия белән чакырып сөйләшәбез, монда мондый гамәлләр булмасын дип. Менә аларның да файдасы бардыр инде.
Һәм әлбәттә, тегенде мондай социаль хәлләр булып тора бит инде. Менә шушындый вакытларда без инде балаларны чит җиргә җибәрмичә, аларны балалар йортына җибәрмичә, ул балаларны гаиләгә бирергә тырышабыз. Әлбәттә, тәрбия только гаиләдә генә ныклы тәрбия бирә ала, гаилә генә ныклы тәрбия бирә ала. Менә шушы мәсьәлә буенча без эшлибез. Бүгенге көндә районыбызда 268 безнең инде шушындай категориягә кергән балаларыбыз бар. Алар ул сүз белән әйтәсем килми. Алар безнекеләр, алар безнең балаларыбыз. Шулай ук бәйрәмне үткәрүдә Татнефть гаммави җәмгыятенең ярдәмен дә ассызыклап үтте. Район җитәкчелеге исеменнән Сабантуйда җыйналган халыкны бәйрәм белән Роза Галиева тәбрикләде. Күп балалы гаиләләргә, быел мәктәпне тәмамлаучы һәм мәктәпкә керүче балаларга, туган көнен билгеләп узучыларга бүләкләр һәм дипломнар тапшырылды. Котланучылар арасында Замира Мөртазина үзенең тормыш иптәше белән 9 баланы тәрбияләгәннәр. Балаларны бик яратабыз диделәр алар. Авыр түгел, рәхәт безгә. Бәйрәмнәр бик күңелле үтә бездә. Шашлыклар пешерәбез өй алдында. Һәрбер бәйрәм туган көннәр матур була. Мәйданда балалар өчен төрле уеннар, мастер-класслар үткәрелде. Сабантуйда катнашучылар өчен туклану оештырылды. Бу көнне паркта аттракционнар да бушлай эшләде. Сабантуе бик күңелле узды. Гаилә – ул һәркемнең таяныр ноктасы, җылы учагы. Гаиләләр бәхетле булса, илебез дә тыныч һәм бәхетле була. Азнакайда әлеге бәйрәмне төрле оешмаларда төрлечә бәйрәм иттеләр. Шәһәрнең полиция бүлегендә бәйрәм уңаеннан тантаналы чара булып узды. Биредә күп еллар бергә тату гомер кичерүче фидакар хезмәт куйган үрнәк гаиләләрне олылап бүләкләү чарасы булды. Шундый гаиләләрнең берсе Сирин һәм Гүзәл Раймановлар. Бер-берсенә турылыклы булып, мәхәббәтләрен саклап гомер кичерүче бу пар күңел чисталыгы белән дә, мөлаемлыклары белән дә үзләрендә соклану уяталар. Сирин полиция бүлегендә, ә Гүзәл балалар бакчасында күп еллар фидакар хезмәт башкаралар. Балалары да үзләренә ошап тәртипле, намуслы булып тәрбия алган. Шулай ук үрнәк һәм тату гаилә Черных Валерий һәм Алина. Алар гаиләдә 3 бала тәрбияли, намуслы хезмәт башкаралар. Әйе, гаиләдә тигезлек, аңлашу булганда, хезмәт тә гөрләп бара. Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد barcha alamlarni yo'qdan bor qilgan har doim bizlarni tarbiyalagan, yig'matlantirgan, shu dinni bizga keltirgan, dinni bizga yaratgan Rabbimiz Haq subhanahu va taolaga hamda sanda maqtovlarimiz bo'lsa edi, hamda onun elchisine, payg'ambarina Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'ngil turlarimizdan chiqqan salovat shariflarimiz erishsa edi, hamda payg'ambarning ahline, sahobalarni, tabi'inlarga Allohning rahmatlari, salomlari har doim erishsa edi. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, hurmatli jamoat. Alloh taolo shu juma kunlari bizni kishilarimizni muborak qilsin. Bu kunlarda qilgan izgiliklarimizni qabullardan qilsin. Hamda endi xato kimchiliklarimizni, gunohlarimizni yorliqasin. Endi kishilar hozirgi dunyoda, hozirgi vaqtda Allohga ishonsalar da, agar men musulmon desalar da, endi Allohga qaytamiz. Allah qarşında cevap tuturuz deyip, biz amellerimiz için deyip oylanmıyorlar, ama işanıp etmiyorlar. Bu indi min Müslüman dese de dinden yirak olan kişiler. Eğer de dinden olan kişiler, meşritte yürüyen kişiler, şu kişiler bilen kubrak aralaşıp, her vakit alar bilen bulup, özleri de gafletka düşe başlayıp, hem özleri de indi Allah'tan korku turunda unuta başlıyorlar. Allah'tan korkmaya başlıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler de andi gafletka düşmesin için, sahabeler de Allah'tan kubrak korksunlar için, Allah'tan korku nerse o? O indi şu günahlarını işlemezken Allah'ta itaat etu.
Шушы Аллаһның куркусын өчен куркыныч хәбәрләр сөйләйде сахабаларга үз хадисләрендә. Һәм бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Әгәр кешеләр минем белгәнемне белсәләр, күп җыларлар иде һәм әз көләрләр иде." Без инде күбрәк көләбез, җылаганыбыз инде гел юк. Әйбет, иратлар җыламый диләр бит инде безнең хәзер. Иратлар җыламый. Шуның өчен без инде җыламыйбыз, күбрәк көләбез, күбрәк инде шушы развлечение артыннан чыгабыз. Әйтеп Пәйгамбәр әйтә: "Әгәр дә сез минем белгәнемне белсә идегез, минем күргәнемне күрсә идегез, сез әзрәк көлер идегез, инде күбрәк җылар идегез." Шуның өчен инде менә ул белү гыйлем генә түгел, без инде күп беләбез. Пәйгамбәрнең белгәнен без күп беләбез. Пәйгамбәр безгә кыямәт көне турында сөйләде, җәһәннәм турында сөйләде, җәһәннәмдә нинди булачак газаплар турында мишкәлекләр белән аңлатып бирде. Без аны ул гыйлем бездә бар. Хадислар укыдык, аятлар укыдык, аларны беләбез, ләкин бу белү генә түгел. Бу якин белән ышану турында сүз бара. На русчада әйтәләр бит: "Бар знание, а бар осознание", бит. Кемдер белә, ләкин әле осознать итмәгән, аңламаган, якин белән ышанмаган. Без дә шулай. Хадисларны күп беләбез, күп укыдык, аятларны күп укыдык, ләкин инде аңлап бетермәдек, ышанып бетермәдек әле һаман. Якин белән ышанып бетермәдек. Шуның өчен менә Пәйгамбәр әйтә: "Әгәр дә сез шулай ышанып бетсәгез, инде күбрәк җылар идегез һәм әзрәк көлер идегез." Һәм Пәйгамбәрбез шулай әйткән: "Кыямәт көнендә сез кубарлашасыз һәм Аллаһ һәрбер кеше белән сөйләшәчәк" ди. Һәрбер кеше белән, һәрбер бәндә белән сөйләшер ди. Һәм араларында тәрҗемәче дә булмаячак ди. Без бит инде төрле халык, төрле милләт. Безнең теге Кытайда булар, Кытайча белгән кеше булар, инглизчә белгән кеше булар, татарча белгән кеше булар, татарча белеп тә әле русча белмәгән кешеләр дә бар иде. Бер тел генә белгән кешеләр бар. Аллаһ каршына басып, аларга тәрҗемәче дә кирәк булмыйча. Кытай булсынмы ул, татар булсынмы ул, урыс булсынмы ул, төрек булсынмы ул, бөтен телдә инде Аллаһ Тәгалә ул кеше белән сөйләшер, аны белән аңлашыр, тәрҗемәче кирәк булмаячак. Һәм дә шул вакытта ди, кеше ул көнне сулга карар, уңга карар, алдына карар, артына карар һәм җәһәннәм утыннан башка бер ни дә күрмәячәк ди. Кеше ул көнне, кыямәт көнендә, уңга карар, сулга карар, артка карар, алдына карар, шушы җәһәннәм утыннан берәр дә күрмәячәк. Һәм Пәйгамбәрбез әйтте: "Ярты хөрмә булса да, садака биреп, шушы уттан үзегезне коткарыгыз" ди. Ярты хөрмә булса да, садака биреп, шушы уттан үзегезне коткарыгыз ди. Ягъни бу инде нәрсә? Теге ярты хөрмә генә бирегез түгел, ул бит ярты хөрмә аз нәрсә. Аның инде садакасы садака да түгел. Ләкин инде нәрсә дә булса эшләгез ди. Нәрсә дә булса эшләгез ди. Мин беләм, мин укыдым, мин ышанам гына димәгез. Эшләгез, онытылыгыз. Җәһәннәм турында беләсез, җәһәннәмнән коткару өчен сәбәп кылыгыз ди Пәйгамбәрбез. Аз да булса эшләгез ди. Һәм шулай ук әйтә: "Кыямәт көне үз урыннан 4 сорауга җавап бирмичә кеше кузгалмаячак ди. Кеше бер адым да ясый алмаячак, 4 сорауга җавап бирмәдем. Беренче инде ул гомереңне нәрсәгә сарыф иттең? Икенчедән гыйлемеңне нәрсәгә сарыф иттең? Өченчедән, дүртенчедән акчаңны һәм тәнеңне, сәламәтлегеңне нәрсәгә сарыф иттең?" Беренчедән Аллаһ Тәгалә сорар: "Син гомереңне, гомумән шушы гомереңне нәрсәгә сарыф иттең?" Анарысын инде үз гыйлемеңне, син шушы хадисны укыдың, шушындый аят ишеттең, шушындый гыйлем алдың. Ул гыйлемне нәрсәгә сарыф иттең? Гыйлем буенча эшләдеңме? Шушы гыйлем буенча миңа итаат иттеңме? Шушы әйбернең харам булганын белеп тә, ул харамдан качтыңмы, яисә ул харамны эшләдеңме дип Аллаһ Тәгалә сорыйча гыйлем турында. Ә инде кеше күбрәк гыйлем алган саен, аның соравы да күбрәк булачак. Һәм шулай ук акчаңны кая сарыф иттең, һәм тәнеңне, сәламәтлегеңне кая сарыф иттең? Акчаңны харамга сарыф иттеңме? Сәламәтлегең белән, сау сәламәт аякларың белән гынаһ эшләргә бардыңмы? Дип Аллаһ Тәгалә һәрберебездән дә сорыйчак. Шуның өчен хәзер ул сорауларга инде җавап бирергә кирәк сезнең белән. Һәм шулай Пәйгамбәрбез әйтте: "Ничек мин бу дөньяда көлеп ләззәтләнә алыйм?" Инде бит Исрафил фәрештә сурны авызына китергән һәм әмерен көтеп кенә тора ди. Исрафил фәрештә ул инде кыямәт көнен көтеп тора. Шушы сурны авызга китергән, өрергә дип һәм Аллаһтан әмерен көтеп тора.
Һәм Пәйгамбәрimiz әйтә, мин ничек көлим ди, ничек ләззәтләним бу дөньяда, ничек курыкмыйм Аллаһның газабыннан. Инде бит шушы фәрештә суны авызына китергән һәм көтеп тора. Һәм сахабалар бу сүзләрне ишеткәч, аларга инде хәлләре бик начар булды. Һәм Пәйгамбәрдән сорадылар, "Эй Пәйгамбәр, нишликсең?" Һәм Пәйгамбәр әйткән, "Хасбуналлаһу ва ни'мал вакил" сүзләрен күбрәк әйтегез. Ничек кенә авыр булмасын, менә әгәр дә куркуыгыз арта икән, хәсрәтегез, кайгыгыз арта икән, Пәйгамбәр әйтте, "Хасбуналлаһу ва ни'мал вакил" сүзләрен күбрәк әйтегез дигән Пәйгамбәрбез. Хасбуналлаһу ва ни'мал вакил безгә Аллаһ Тәгалә җитә һәм ул иң яхшы вакил сүзләрен күбрәк, зикрләрен күбрәк әйтегез дигән. Һәм менә кеше курка, Аллаһның газабыннан курка. Никадәр курка ул, аны ничек белеп була? Пәйгамбәрбез әйткән, төн башлану белән юлга куела курыккан кеше ашыккан өенә барып җитәчәк дигән. Шундый хәдис, кем курка ди, ул төн башлану белән юлга куела. Ашыккан кеше өенә тизрәк барып җитәр дигән. Яни кем ашыккан кеше сәфәрдән инде тизрәк үз эшләрен эшләп бетереп өенә кайтырга тырыша. Һәм дә инде өйгә кайта алмасмын дип курыккан кеше ул инде көтеп тормый. 2-3 көн шушы шәһәрдә кунмый, ул инде төн булса да, көндез булса да, иртән булса да юлга чыга, ашыга. Ашыккан кеше ул инде үз омтылган җиренә барып җитешә. Ашыкмаган кеше нәрсәгә? Ул инде тегендә туктап кала, монда туктап кала, вакыты үтә, ул бик соң инде өенә барып җитә, ашыкмаган кеше. Шуның өчен менә Пәйгамбәр безгә әйтә, әгәр дә Аллаһтан курыккан кеше, аның инде аның фигыльләрендә, аның сүзләрендә күренеп тора ул, аның поведениесендә күренә. Курыкса Аллаһ Тәгаләдән, ашыкса менә аның рәхмәтенә, курыкса аның харамнарыннан, ул инде аның поведениесендә күренеп тора. Ул күбрәк намазын кыла, ул күбрәк уразасын тота, ул инде ашыган мәчеттә инде шушы җәмәгать намазына ашыга, Коръән укырга ашыга, ул аңарда күренә. Курыкмаган кеше шулай күренә. Менә без бит инде бик төрле шулай бит. Курыкмаган кешеләр, алар инде шулай күренә. Ул намазга килсә дә, инде бер намазга килер, бәлки яисә атнага бер килер, яисә җомгага гына килер, калган вакыт аны күреп булмый. Мәчеттә күреп булмый. Бер мәчеттә дә күрә алмыйсың син аны. Җомгада бер килә, бетте шуның белән. Инде аны кунакка барсаң, аның белән аралашсаң, ул инде ислам турында да, аның сурәтенә карап, бу кеше мусульман дип дия алмассың. Шундый кешеләр бар. Бу кешенең сурәтенә карап, ул мусульман дип дия алмассың. Инде берничә дус бар бит. Берничә кеше инде менә шундый сүзләр әйтәләр, бу кеше мусульманмы дип. Яни безнең белән бергә булганны күргән кешеләр, бу кеше мәчеткә йөримени, бу кеше мусульманмы дип сораган кешеләр бар. Яни аның шушы кешегә караганда, аның сыйфатына караганда, ул мусульман дип әйтә алмыйлар кешеләр. Ул мусульман дип күрә алмыйлар кешеләр. Яни ул инде шул кадәр динсез кешеләргә ашаган, үз фигыльләре белән, үз рәвеше белән, үз киеме белән, ул кешеләр инде аны ая алмыйлар мусульмандан һәм кафирдан. Шуның өчен мусульман кеше, ул инде намаз гына түгел, мусульман кеше бөтен фигыльләрендә, хәтта үз киемендә, хәтта үз шушы рәвешендә, сыйфатында мусульман дип күренергә тиеш. Сүзләрендә, поведениесендә. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безне инде шушы газапларыннан, менә шушы хәдистә китерелгән начар әйберләрдән сакласа иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahi wa lakum subhanallahi wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk was-sami'u du'a. Кеше гомеренең матур бәйрәме туган көннәрне котлап укыла торган хатлардан төзелгән тапшыруыбызны башлыйбыз. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бәйрәмегез котлы булсын тапшыруына килгән беренче хатыбызны сезнең игътибарга җиткерәбез. Бакалы районы Куштирәк авылында туып, хәзерге көндә Азнакайда яшәүче кадерле әниебез,
әбиебез Хафизова Фәниянең 17 июльдә туган көне. Кадерлебез, сине гомер бәйрәмең белән котлап, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең озын һәм бәхетле булсын. Безнең өчен һәр чак кирәк син, әни. Киң күңелең, сабырлыгың, ачык йөзең, тырышлыгың белән барыбыз өчен дә үрнәк син. Алга табада туган нигезебезнең җылысын саклап, безне сөендереп, балаларыңның, оныкларыңның, оныкчыкларыңның кадер-хөрмәтендә генә яшәүеңне телибез. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык, сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Гамле еллар, ямьле көннәр телибез чын йөрәктән. Һич кичекми чынга ашсын безнең күркәм теләкләр. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Син булганда өебез нур чәчә. Киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әле әни йөзгәчә. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың, оныкчыкларың, кода-кодагыйларың, туганнарың һәм күршеләрең, дусларың тәбрикләде. Казан, Азнакай, Актүбә диелгән. Шулай ук үзләренең никах туйларын бәйрәм итүче Айдар һәм Элинаны чын ихластан котлыйбыз. Парак кыш шикелле янәшә тормышта бергәләп атлагыз. Язмыштан язылган никахны гомерегез буена саклагыз. Парлы типсен мәңге йөрәгегез, мәхәббәтнең ике кояшы. Кояш кебек түп-түгәрәк булсын бәхетегез, гомер юлдашы. Кушылып үскән куш каеннар кебек бергә үтсен тормыш юлыгыз. Зәңгәр күлдә пара кыштай бәхет күлләрендә йөзегез. Яшәгез матур пар булып, икегез бер җан булып. Күршеләргә үрнәк гаилә, дуслар өчен дан булып. Бәйрәмнәрегез котлы мөбарәк булсын, матур җырны да кабул итеп алыгыз. Гомерләр йомгагы сүтелә, көннәр арты көннәр үтелә. Яшәвем мәгънәсе серләре, йөземнән нур булып бөркелә. Җилләрдә исми шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Җилләрдә исми шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Тоярга җирана сулышын, бирерләр гомерләр тик азга. Мизгел кебек кенә вакытны туктатасы иде беразга. Җилләрдә исми шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Ишетү зур бәхет шау-шуын, дәрьядай буякты дөньяны. Мәхрүм итмә аны күрүдән, айырма саулыктан Ходаем. Җилләрдә исми шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы.
Җилләрдә исме шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Җилләрдә исме шул кирегән, кайтмыйлар яшьлекнең еллары. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Бик җитез йөгерә, тәгәри гомерем йомгагы. Тәгәри гомерем йомгагы. Үзенең бар тырышлыгын районыбыз үсешенә багышлаган зур хөрмәткә лаек шәхес Хәлиуллин Айдар Фәндәс улына 15 июль көнне 50 яшь тулды. Азнакай телерадио компаниясе хезмәткәрләре исеменнән аны чын күңелдән матур күркәм юбилее белән тәбрик итәбез. Гомер бәйрәме белән котлап, ныклы сәламәтлек, күркәм гаиләсенә иминлек, жан тынычлыгы, алда куйган ният максатларына тормышка ашуын, шулай ук барлык хыялларының тормышка ашуын, яңа үрләр яулавын теләп калабыз. Чын күңелдән сезне тәбриклибез. Котлы булсын туган көнегез. Куаныштан куанышка атлап, шатлык чәчеп, бәхет игегез. Җире җәннәт, суы ширбәт, халкы талант Азнакайның. Әйе, чыннан да талантлы һәм эшлекле кешеләр күп Азнакайда. Шундый шәхесләрнең берсе Азнакай муниципаль районы аппарат җитәкчесе Хәлиуллин Айдар Фәндәс улы. Ныклы рухлы, корыш иманлы кешелекле, көчле профессионал бүгенге көндә 50 яшьлек юбилеен каршы ала. Кеше язмышы, ул укылмаган китап кебек. Әйдәгез юбилярның тормыш китабын укып карыйк әле. 1971 елның 15 июль көне. Җирдә гүзәл гөлләр үскән, җимешләр пешкән, саф сулы чишмәләр челтерәп аккан, сандугачлар сайраган чак, җәйнең иң гүзәл вакыты. Шушы матурлыкка ям өстәп, Фәндәс һәм Әсмә Хәлиуллиннар гаиләсендә алсу йөзле, елтыр күзле бер сабый дөньяга килә. Яратып һәм назлап Айдар дигән исемне кушалар аңа. Ялан аяклы, бәхетле бала чагыда әти-әнисе һәм якыннары янәшәсендә үтә аның. Балаларым тәртипле, әдәпле булдылар дип елмайды Фәндәс абый ул чакларны искә алып. Тәртипле үсте, бернинди нисез замечаниесез, нисез бурыш менешәсенә пешән чабарга. Алар тоже минем белән кайтарырга, ияргә, бүтәнесе. Укырга үзләре теләп, оламалайда, монысы да үзләре теләп бирделәр. Мәктәп еллары һәркемнең күңелендә иң кадерле, бәхетле еллар булып истә кала. Айдар Хәлиуллин үзенең тырышлыгы, туры сүзле, гадел булуы белән сыйныфташлары арасында хөрмәт казана. Спорт чараларында, чаңгы ярышларында һәр чак алдынгы була. Яхшы укый. Бәлки нәкъ менә шушы адым аның бүгенге язмышына тәэсир иткәндә. Я с Айдаром в бою не участвовал, но на 100% в него уверен. Айдар хороший, надежный друг и товарищ. Хорошо знаю его родителей. Основа была очень доброй женщиной. Фәндәс абый спокойный, мужественный человек. Долгих лет ему в жизни. Айдар, желаю крепкого здоровья тебе и твоим родным. С юбилеем. Дорогой Айдар, когда мужчине 50, он неизменно расцветает. Его глаза огнем горят, он ждет, надеется, мечтает. Так пусть твой самый лучший день тебе подарит только радость. Живи 100 лет и не болей, пусть исполнится желание. С днем рождения, дорогой, тебя поздравляю, твоя одноклассница Габитова Света. 1989-91 елларда Совет армиясы сафларында хезмәт итеп, тагында ныгып, чыныгып, туган илебезнең лаеклы гражданины булып кайта ул.
тормыш китабының алдагы битендә студент еллары ярылып ята. Иң элек Бөгелмә кооператив училищесын, соңрак Мәскәү университетын тәмамлый. Эшләгән һәрбер эшне бөтен күңелен, чын барлыгын биреп башкара алучыларның берсе ул Айдар Халиуллин. Үзең эшеңнән китсәң, хезмәттәшләрең елап калырлык булсын. Бу сүзләрне Әсмә апа Айдар улына әйтә торган булган. Чыннан да, кайда гына эшләсә дә, сагыналар, хөрмәт итәләр аны. Райпо өлкәсендә хисапчы, склад мөдире, директор урынбасары, кулланучылар хокукларын яклау буенча комитет рәисе, федераль казначылыкның Азнакай районы буенча бүлекчәсе җитәкчесе, шулай ук Акбарс банкында, Нефтемаш заводында җитәкче урыннарда хезмәт куя. Бик көчле экономист. Главное, ул үзенең сүзен әйткәндә, үзенең сүзен үти торган кеше булды. Элегрәк эш урыннарын еш алыштырырга туры килә Айдар Фәндәсовичка, ләкин кайда гына эшләсә дә, тормыш девизы бер аның: кешеләрне яратырга, беркемне дә кыерсытмаска. Хезмәте барның хөрмәте бар диләр. Куйган хезмәтләре, ирешкән уңышлары өчен Айдар Халиуллин күкрәк билгесе һәм медальләр белән бүләкләнә. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше үзе ясый. Айдар Фәндәс улы үз бәхетен үзе ясап, далаларның мәгърур лошыны сыман күп нәрсәләрне алдан күрә белә. Гаделсезлекләрдән яклый. Туганнарына, аларның балаларына да ярдәм итеп яши. Без Айдар белән танышкан идек. Кооперативный училищеда укыган вакытта. Мин аны армия затканым, армияга китәр алдыннан 3 көн калган иде. Шунда без аны белән таныштык. Аннары армияга затып, мин аны 2 ел көттем армиядан кайтканнарын. Аннары армиядан кайтты да ул, без аны белән 3 айдан соң сразу же өйләнештек. Өйләнешкәч безнең дөньяга кызыбыз булды. Кызыбызны үстергәч, 2нче сынап кайттык. Улыбыз на хәзер уже әби бабай булдык. Бик нык ярдәмче, эшчән, эшендә дә бик мактап торалар. Өйдә дә бик нык эшли. Үзенең кулыннан бик килә. Бүтән әйберне матур итеп ясап куя ул, үзенчә ничек кирәк. Тиз гомер үтә, сизми дә каласың, менә уже хәзер Айдарыбызга 50 яшь тулды. Чын күңелдән менә аны котлыйбыз. Исәнлек, исән бул, сәламәт бул. Син безнең таянычыбыз, син безнең гурурлыгыбыз, син безнең яраткан ирем, әти һәм бабай. Әтиебез, безнең кадерлебез. Тыштан кырыс күренсәң дә, син бик нечкә күңелле кеше. Без балаларың өчен, гаилә өчен бүтән барлыгыңны бирәсең. Безне җилдән, давылдан саклап үстергән өчен сиңа чиксез рәхмәт. Инде без үсеп җитсәк тә, син безнең төпле киңәшче, ныклы таянычыбыз. Без сине бик яратабыз, бик хөрмәт итәбез, синең белән горурланабыз. Әниебез белән сезгә шулай ук күп еллар яшәргә язсын. Сез безнең ныклы таянычыбыз. Шундый әтиебез булу безнең өчен зур бәхет. Сегодня я тебя хотел поздравить с твоим днем рождения, папа. Желаю тебе самого наилучшего, успехов в твоей нелегкой работе и огромного здоровья. С днем рождения. Сау сәламәт булып, шатлыкта, бәхеттә таза, имин яшә, оныклар бәхетенә сөенеп, озак яшәргә язсын. Шунда зур уңышлар телибез. Туган нигезебез бәхеттән, моңлыктан калкып торсын. Теләк хыялларың тормышка ашсын. Күркәм юбилең белән сине котлыйбыз. Бүгенге көндә Айдар Фәндәсович Татарстан Республикасының Азнакай район советында аппарат җитәкчесе. Тату гаиләдә ул һәм кыз тәрбияләп, олы тормыш юлына аяк бастырганнар. Тормыш баскычлары аша күтәрелеп, 50 яшен тутырганда,
туган җире Азнакайның бүгенгесе һәм киләчәге өчен намусы кушканча хезмәт итә Айдар Фәндәс улы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Җәй уртасының кояшлы иртәләре сезгә бары яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Бәхетле булыгыз, сау булыгыз. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.